Assalamu alaikum, hörmətli din qardaşlarım. Huzur TV kanalında Гаилә дәресләрен davam итәбез. Һәм бүген biz үзебез турында, яраткан ирләр турында, безнең вазифалар турында сөйләшербез. Әлбәттә, җәмәгать, шушы ират нәрсә тиеш, нәрсә эшләргә, нәрсә эшләмәскә, дин нәрсә, гореф-гадәт нәрсә, шуңа күрә без әзрәк аны икегә бүлик. Бар чиста дин, мәсәлән, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадис шәрифләре һәм бар безнең гореф-гадәтләр. Гореф-гадәтләр нәрсә ул? Кашан менә шушы СССР вакытларыннан ук бездә таралган ират ул кухняда бер нәрсә эшләми. Ират ул пешерми дә, илләмәгәр ул шашлык булмаса, әлбәттә. Ул менә гореф-гадәт җәмәгать. Дин башкача әйтә. Дин әйтә юк ди. Менә иң беренче вазифа, кашан никах вакытында мин риза булып алдым дип, шушы кызны миңа тапшырдылар икән, шул мизгелдән алып мин тулайым рәвештә аны тәэмин итәргә тиеш. Ягъни торак, кая торырга тиеш ул минем истемдә. Үземнең торагым юк икән, шушы арендам башкамы, әти-әниләр белән бергә торабызмы, һәм бөтен яклап шушы торакны булырга тиеш. Шул ук хатыныма карап, аны киендерү, аны ашату турында да без бер дәресләрдә сөйләшкән идек. Нәрсәсен мин ашыйм, нәкъ шул ук әйберләрен хатынга да ашатырга тиеш. Әгәр дә мин кызыл икра ашыйм икән, хатынга аны бирмим, хатын ипиләрен генә ашый икән, бу дөрес булмый. Ягъни гаиләдә бөтенесе тигез булырга тиеш. Юк, мин диетада миңа менә шуларын ашарга, сиңа буларын ашарга, ул да булырга мөмкин. Хәзерге вакытта диеталар бик таралган, ләкин җәмәгать гаиләдә тигез ират нәрсәсен ашый, хатын кыз да шуны ашый. Мин ресторанда ашыйм икән, хатыным да ресторанда ашый. Мин өйдә ашыйм икән, хатыным да өйдә ашый. Ягъни иратның вазифасы тәэмин итү. Ашау белән, кием белән, шушы киемгә кайтканда җәмәгать әлбәттә ул кием төрлечә булырга мөмкин. Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы хадисендә дәвам итә. Үзеңә сатып алган киемнәр нинди бар, күпме кием бар икән, хатыныңда да шундый кием булырга тиеш. Әлбәттә, хәзерге шкафларыбыз, шифонерларыбыз тулы, ләкин кияргә әйбер юк. Шунда ук тагын күлмәк, тагын башка кием, тагын шуба, тагын нәрсәдер, ул җәмәгатьул муслимин исрафка китәргә мөмкин. Ләкин, хөрмәтле ирләр, хатыным, синдә инде күлмәкләрең күп, башка сиңа күлмәк алмыйм, сорама да дип, юк җәмәгать, ул үзгәрергә мөмкин. Фасон, башка нәрсә үзегезгә аласыз икән, хатыныгызга да алырга тиешсез. Ул безнең иратның вазифа. Мин хатынны риза булып алдым икән, мин аны тулыча тәэмин итәргә тиеш. Әгәр дә әзрәк тирән китсәк, җәмәгать, шушы торырга урын булды, ашарга ризык булды, шушы ризыкны, мәсәлән, дин күзлегеннән карасак, шушы ризыкны кем пешерергә тиеш? Обед, завтрак, ужин кемнәр әзерләргә тиеш? Хатынмы, иратмы? Дин аны белми. Дин әйтә ират, тәэмин итүче, ират чабучы, монда инде гореф-гадәтебез керә. Безнең гореф-гадәтебез буенча, ничек бездә татар халкында һәм күршедә яши торган урыс халкында шушы пешерү, әзерләү, оештыру ул хатын-кыз өстендә. Ләкин мин ират буларак, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмне карасак җәмәгать, бер вакытта Расулыбызның шапаны йыртылган. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе утырып, үзе теккән шушы шапаннарын. Ягъни Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хатын-кыз эшен эшләдеме? Юк. Ул савабын эшләде. Без хатыныбызга ярдәм итү, пешерү булсынмы ул, әзерләнү, өйдә йыштыру булсынмы ул, нәрсәсен генә эшләмәсәк, ул безгә савап. Хатын, син аны тиеш, менә өйдә пешерак, өйдә шушы, өйдә бусы, өйдә ризык юк, аш пешмәгән. Тавыш күтәрү безнең хакыбыз юк. Чөнки ул аның гадәти генә вазифа. Эшләмәм дип әйтсә дә, аның гынахы булмый. Ират ярдәмче, шушы мәсьәләләрдә булышучы, әйе, хатын-кыз өйдәге булган вазгыятьтә
идәге булган учагын саклаучы, рухын саклаучы. Хәтта ул шулай диванда матур киенеп, шулай бер нәрсә эшләмичә дә ирен генә көтсә, аның өстендә гөнаһы булмаска мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать, без хатыннарыбызны яратабыз. Без хатыннарыбызга булышыйк, ярдәм итик. Ул балабызны да карый, ул ашарга да пешерә, ул йыштыра да, ул бөтен нәрсәләрен эшли, тәрәзәләрен дә юа, ул эшкә дә чаба. Ә мин ират менә зарплат китердем дә, мин менә шундый яхшы дип уйлау, ул гынах. Без гаилә, без бер-беребезгә ярдәмчән, һәм хатыныма аш пешерергә дә, өйне йыштырырга да, башка эшләрендә эшләргә мин ярдәм итәргә тиеш. Еш кына җәмәгать менә өйләнгәч, кияүгә чыккач, шушы бер-берегезгә бүләк тә бирү беткән. Шушы ирегез чәчәкләрен дә сезгә бирми, һәм сез шунарга ачуланып, кара әле нәрсәдер булды микән, үзгәрде микән, яратам да дип әйтми нишләргә. Шуңа күрә хөрмәтле ирләр, сез әйе риза булып алдым дигәч, шушы паспортыгызга печатләрен куйгач, бетте бер кая качмый дип уйламагыз. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хатыны белән уйный иде. Хатынына бүләкләрен китерә иде. Мин сине яратам дип әйтә иде. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ул безгә мисал. Шуңа күрә җәмәгать, менә сез, хөрмәтле җегетләр, хөрмәтле ирләр, үз хатыныгызга сәбәпсез 8 мартны да көтмичә, башка бәйрәмнәрен дә көтмичә, ахыргы тапкыр чәчәкләрне кашан бүләк иттегез? Берәр шоколадка китереп кашан бүләк иттегез? Шуңа күрә бер-берегезгә бүләкләрен бирегез. Һәм Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, бер-берегезгә бүләкләрен биргәч, араларыгызда мәхәббәтләрен үстерер ди. Шуңа күрә мәхәббәтләрне югалтмагыз, саклагыз һәм бер-берегезне яратыгыз. Мин сине яратам дип яшырак әйтегез. Бүләкләрен бирегез. Һәм ул да ирнең вазифасы. Шуңа күрә шунардан баш тартмагыз. Еш җәмәгать, гаиләдә тан бер мәсьәлә барлыкка килә. Кашан без иратлар хатыныбызны әниебез белән, апабыз белән чагыштырабыз. Менә ул былай пешерә, син тегеләй пешерәсең дип, онытмагыз, хөрмәтле ирләр, бу хатыныгызны бик каты үпкәли торган сүз. Менә апада шулай, апада былай, апада матур, апада чиста, апа пешерә, ә син бик каты үпкәли хатыныгыз шул сүзгә. Шуңа күрә шул сүзләрдән ерак булыгыз. Әлбәттә, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә әйтә, туганлык җипләрен өзмәгез, туганлык җипләрен саклагыз, әгәр дә бу дөньяда хәерле һәм озын тормышларын теләсәгез. Ешрак бер-берегезгә кунакка йөрегез. Хәтта шунда да хатыныгызга әйтмәсәгез дә хатыныгыз үзе күрер, хатыны үзе өйрәнер, чөнки сез кыз баланы алдыгыз. Ул әле яшь, ул әле күп нәрсәне белмәскә мөмкин. Ул сезнең гаиләгә күчкән, сезнең гаиләдә башка төрле гадәтләр, тәртипләр булырга мөмкин. Шуңа күрә хатыныгызны саклау, хатыныгыз шушы яңа гаиләдә тагын чәчәк шикелле матуррак үссен, матуррак чәчәк атсын өчен сез, хөрмәтле ирләр, җаваплы. Ул да сезнең вазифа, шул турында да онытмыйк. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям вакытында бер сәхабә килә Расулыбыз янына. Я Расулилла, мин өйләнәм дип шатланып. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, син аны күрдеңме? Юк, әле күрмәдем ди, бар кара ди. Ягъни кашан динебездә менә карамыйча өйләнәләр, кияүгә чыгалар. Юк, карарга, өйрәнергә кирәк. Хәтта безнең гореф гадәтебез буенча җәмәгать 7 буынны да белергә кирәк. Менә хөрмәтле шушы гаилә дәресләрен караучылар, кемнәр бездән 7 буыннарын белә? Кемнәр хатыныбызның, булачак хатынның 7 буыннарын белә? 7 буын ул әби бабайлар гына түгел бит. 7 буын җәмәгать ул кемнәр? Ул бер туган сеңелләр, абыйлар, ул 2 туган, 3 туган, 5 туган, 6, 7 туган, ягъни бөтен яклап шушы гаиләне без карап өйрәнергә тиешбез. Һәм шунда, хөрмәтле әти, әни, ул сезнең вазифа, сезнең улыгыз үзенә киленне сайлы икән, үзенә хатынны сайлы икән, сез анарга ярдәмчән булыгыз. Шушы булачак гаиләдән, булачак киленне алу алдыннан бөтенесен карагыз. Нинди буыннар, кемнәр әти, әниләр, әби, апалар, кемнәр бөтен 7 буын туганнар, шуннан соң гына алыгыз. Чөнки шуны белгәч кенә туры килә микән, юк микән күренер. Анда башка гадәт, сездә башка гадәт, шул турында онытмагыз. Һәм кызларыгызны карап, шушы булачак хатыннарны
карап сайлагыз. Карау ул төрлечә карап була. Бунларны карау иң яхшы караудыр. Ирләр, әлбәттә, без күп нәрсәләрен онытабыз. Үз вазифалар турында да онытабыз. Шәхси мин үземә дә аны әйтәм, хатыныбызга ярдәмчән булышыйк һәм гаилә дәресләрдән файда алып, әгәр дә шушы гаилә дәресләрендә нәрсәдер әзрәк сезне тигән һәм нәрсәгәдер сез үпкәләдегез, ягъни шунда шир бар, аны даваларга кирәк. Әгәр дә шушы вазифалар сезгә юк, нишләп хәзрәт аны әйткән икән дип әйтәсез, өйрәнегез һәм шушы вазифаны үтәгез. Шунда Алла бирсә, Алла Тәала сезгә бәхетләрен бирер. Гаилә дәресләрен карагыз, Хузур ТВ каналында тагын очрашырга насип кылсын.